Түгәрәк бәхет тапшыруында мин Зөлфия Шәмсуарова сезне кайнар сәламлим. Туганнар, дуслар, күршеләр, танышлар белән исәнләшү, хәтта бер дә белмәгән кешеләргә сәлам биреп узу элек-электән килгән күркәм гадәт. Исәнләшү бик тирән мәгънәгә ия. Исәнмесез, саумысыз дип әйтү генә дә кешенең сәламәтлегенә, исән-имин йөрүенә ниндидер бер шатлану, сөенү хисен аңлата. Моннан үзең дә канәгатьләнү аласың, елмайып, якты йөз күрсәтеп күрешүгә сөенәсең. Мәйдан телеканалы редакциясенә җибәргән җылы сәлам хатларыгыз берничә мизгелдән эфирда яңгыраячак. Шушы көннәрдә илебездә гимнастика көне билгеләп үтелә. Яшь буынны тәрбияләүдә шиксез зур өлеш керткән бу спорт төрен барыбыз да гаҗәпләнү аша сокланып карыйбыз. Гимнастика читтән караганда спортның җиңел төре булып күренсә дә, тамашачыларны сокландырырлык дәрәҗәгә ирешү өчен бик күп хезмәт куярга кирәк. Һөнәри бәйрәмегез белән чын күңелдән тәбриклибез сезне, батыр йөрәкле, зифа гәүдәле гимнастларыбыз. Без сезнең белән горурланабыз. Ерак араларны якын итеп редакция безгә хатлар җибәрүегез безне бик сөендерә. Без исә озак көттермичә хатлар уку өлешен башлап җибәрәбез. Сөекле туганыбыз Кәбирова Әнүзә Нәгыйм кызына 26 октябрьдә 67 яшь тулды. Ул Пермь өлкәсенең Уинск районы Иштерәк авылында туып үсеп, 1971 елда Уинск урта мәктәбен тәмамлый. Шат күңелле, ачык йөзле чая кыз тормышын мәдәният өлкәсенә багышларга теләп, Пенза шәһәрендәге культура агарту училищесына укырга керә. Анда хор һәм китапханә җитәкчеләре әзерли торган факультетта укып белем ала. Октябрьскийда озак еллар район мәдәният йорты җитәкчесе вазифасын башкарды ул. Хәтта Пермь шәһәренең өлкә телевидениесендә дә уңышлы гына эшләп алды. Ә инде 90-нчы елларда татар-башкорт иҗтимагый үзәген җитәкләүчеләрнең иң алдагы сафларында булды. Әнүзә апабыз моңлы итеп җырлый белә, һәрвакыт актив, киң күңелле кеше. Без туганнан туган апабызны шиксез хөрмәт итәбез. Ул безгә икенче әниебез кебек бик кадерле. Инде сөекле апабыз лаеклы ялда. Җизнәбез Кәбиров Әдис белән тату гына гомер кичерәләр. Ләкин ул тыныч кына өйдә утыручылардан түгел, гел хәрәкәттә. Әле дә төрле иҗади кичәләр оештыруда актив катнаша. Мәчет ачуда да беренче ярдәм кулы сузучы ул булды. Без барыбыз да шундый сәләтле, ярдәмчел апабыз белән шиксез горурланабыз. Шушы шигъри юллар аша аңа булган хөрмәтебезне, сәламебезне тапшырабыз. Шәриповлар, Казыйхановлар, Кәримовлар, Мөхәммәдхановлар гаиләсе. Иң бәхетле һәм якты көн, бу дөньяга син туган көн. Елмай әле, моңайма син, тагын бер ел үткән өчен. Туган көннәр өстәп торсын тик бәхетле еллар, киләчәктә сине көтсен киң һәм якты юллар.
Сәләмәт бул, кайгы күрмә, һәр чак балкып торсын йөзең, шатлык белән куаныштан нурлар чәчеп торсын күзең. Туган көнегез котлы булсын. Мәйдан телеканалында яңгыраячак җыр сезгә бәйрәм кәйфе өстәсен. Min sening tuğanın, biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarda күңел, sening bilen жеңіл, туған болғаш рахат яшәргә. Яры әле, син бар, яры әле, мин бар, нихәл туғаным дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрlik белмим нишләргә. Яры әле, син бар, яры әле, мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрlik белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгең, яшәсәк тә төрле төбәктә. Гөл чәчәген коя, җимерелә кыя, туган яши һәр чак йөрәктә. Яры әле, син бар, яры әле, мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрlik белмим нишләргә. Nihal tuğanım deyip dəşərgə. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәk, йөрәгәрlik белмим нишләргә. Яры әле, син бар, яры әле, мин бар, нихәл туғаным дип dəşәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрlik белмим нишләргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрlik белмим нишләргә. Чираттагы хатыбызны иясенә җиткерик. Кадерле әниебез Гарифуллина Розалия Әхәт кызының шушы көннәрдә олуг бәйрәме туган көне булып узды. Әниебезгә күңел түреннән чыккан теләкләребезне җиткерергә рөхсәт итегез. 1962 елның 24 октябрендә Кайбыш районында Әхәт белән Кайнәтнең төпчек кызлары Розалия дөньяга килә. Зур Русак авылында дәвәнисе Әхликамалның яраткан оныгы, абыйсы Азат, апасы Фираяның кадерле сеңелләре булып үсә әниебез. Шаялыгын, үткенлеген күреп, әниебезне 5 яшеннән үк мәктәпкә укырга алалар.
Кішкенәдән әдәбиятны, сәхнәне сөйіп үскән бала, киләчәктә шигырьләрне бик матур укып, шәшмә әсәрләрне, скетчларны бик оста башкаручы, күбәләктәй очынып, өздереп биюче шибәр кызга әверелә Розалия. Әниебез Казан театр училищесында Прозат Исәнбәт, Шахсанам Әсфәндиярова, Асия Хайруллиналардан белем алган. Яшьлек мәхәббәте әтиебез Зөфәргә кияүгә чыккан. Әтиебез хәрби кеше булу сәбәпле озак еллар Мәскәүдә яшәгәннәр. Һәм без 3 кыз бала дөньяга килгәнбез. Бала чак хатирәләребез тормышыбызның бары тик якты, кабатланмас мизгелләре белән истә калган. Әни, без бик кечкенә чагыбыздан ук син очпочмаклар пешергәндә яныңда камырдан нидер әвәләп буталып йөри идек. Шул вакыт яратып, сөйіп караган күзләрең әле дә хәтердә. Ул заманнарда тауып булмаслык зәвыклы күлмәкләргә киендергәннәрең, матур уенчыклар табыштырып биргәннәрең, татлы тәм-томнар белән сыйлаганнарың барысы да күңелдә сакланган. Кадерле әниебез, синең күңелеңдәге наз, мәхәббәт, җылылык, нечкәлек, нәфислек хәтта безнең балаларыбызда да чагыла. Ягъни дөньядагы иң назлы дәвәни син, 5 оныгыңның яраткан дәвәниләре. Дөньяның бөтен күркәмлеге синдә, әни. Син тормышны сөюче, бала жанлы, туган жанлы, олы йөрәкле кадерле кешебез. Син гаиләбезнең төп геройы. Туган көнең котлы булсын. Аллаһы Тәгалә сиңа озын, бәхетле гомерләр насип итсен. Тормышың һәр чак тулы, күңелле һәм мәгънәле мизгелләргә бай булсын. Синең кызларың. Кадерле Розалия Әхәт кызы, Мәйдан телеканалында бүген сезнең хөрмәткә багышланган җырны бергәләп тыңлыйбыз. Сыман кайттык әни, бик сагынып синең яныңа. Рәхмәтләренең шиге булмас төсле, баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда. Гомер йомгагымны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Аккош юлы кебек ак булды, язма шашасын, күпме таты саңда изге булды. Ул пак булды, изге булды, ул пак булды. Гомер йомгагымны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Ак күңелең, ак яулыгың төсле, туган йортка хамын нурсысын. Намазлыгың әнкәй җәннәтләргә, изге юллар булып сузылсын, изге юллар булып сузылсын. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, шиксез изгелекләр,
сыйган синең җаныңа. Матур теләкләрне ияләренә җиткерүне дәвам итәбез. Татарстанның Спас районы Әҗмәр авылында туып үскән, хәзерге вакытта Казан шәһәрендә яшәүче сөекле дәү апабыз Рәфиқова Рамза Хәким кызының шушы көннәрдә туган көне. Ул 1937 елның 1 ноябрендә туа. Авылның урта мәктәбен тәмамлап, 17 яшендә тутырмыйча, 1954 елда Казанга килеп Казна дары заводына эшкә урнаша. 40 ел буе ир-атлардан калышмыйча заводта эшли. Хәзерге көндә лаеклы ялда хезмәт ветераны. Пенсиядә булса да тик утырмый, йөгереп кенә бакчага барып кайта. Барыбызга да җитәрлек итеп бакчасында үскән яшелчәләрдән төрле тәмле салатлар ясый, җиләк-җимешләрдән телеңне йотарлык кайнатмалар әзерли. Сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, ачык йөзле син, кадерле дәү апабыз. Бу дөньяда синең кебек олы йөрәкле, киң күңелле кешеләр сирәктер. Тормышыңда авыр көннәр аз булмады. Бер артлы зур югалтулар да кичердең. Күпме күз яшенә чыланды синең күк йөзедәй зәп-зәңгәр матур күзләрең. Сынмадың, сыгылмадың, югалмадың. Тормышыбызга ям өстәп, авырмый, башка кайгы хәсрәт күрми, озын гомер ит кадерлебез. Син инде безнең өчен хәзер дәвани урынында. Рәхмәт сиңа, һәр вакыт якты йөзең, затлы ризыкларың, тәмле сүзләрең белән безне каршылаганың өчен. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Мин ышанам, алда бары бәхет, куанычлар сине көткәнгә. Яшә үз-үзеңә тугры булып, үкенмәслек итеп үткәнгә. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Барлык якын кешеләрең исеменнән сине яратып Хәсәновлар һәм Идрисовлар гаиләләре. Мәйдан телеканалы да сезне чын күңелдән туган көнегез белән тәбрикли, изге теләкләребезне юллап сезгә җыр бүләк итәбез. Сагышланып әрни күңел йөрәгемдә, әле яшьлек буйгыр вакыт түгел. Дөнья авыр дип еласам, язмышыңа да зарлансам, нигә кирәк андый гомер, җырламасам моңайсам. Гомер үтә китә, моңсуланып тик утырсам. Әйдә әле җырлыйк әле, истә калсын бу җыр.
Бүгін біз бик оригинал қонақлар күтәбіз. Сыр итеп кенә әйтәм, йөрәкләрне җилкетерлек менә дигән ир-егетләр килә безгә. Берсе сөйкемлелеге, Голливуд артистлары кебек сихри елмаю белән меңләгән тамашачының игътибарын җәлеп итәргә сәләтле эстрада җырчысы, танылган продюсер булса, икенчесе осталыгы, җитезлеге, күп кырлы таланты белән, хәтта халык күңелен иретерлек оста аранжировкалар ясый белүе белән республикабызда дан казанган оста баянчы булырга тиеш. Һәм менә ишетәсезме? Ağidelinin parakodu Jit olmay kızıl yorma şul Jit olmay kızıl yorma Фәрит Таишев, Ильфат Шәйхов. Искиткеч булды егетләр, рәхмәт яусын. Үземнең туган көнем кебек хис иттем. Гәрчә шушы көннәрдә сезнең туган көннәрегез булып узды. Мәйдан телеканалы сезне кайнар котлый. Рәхмәт, рәхмәт. Фәрит әфәнде, сезнеңчә продюсер күзлегеннән караганда иң истә калырдай күңелле туган көн бәйрәме ничек узарга тиеш? Сез бу бәйрәмгә нинди яңалыклар өстәр идегез? Дөресен әйткәндә, я картаям инде минем өчен иң яхшы туган көн ул гаилә белән уздырган туган көн һәм соңгы вакытта мин нәкъ шулай итәм, шулай итәргә тырышам. Хатын белән, балалар белән бергә шулай итеп матур итеп утырабыз. Теге заманда күп бәйрәмнәр, юбилейлар уздырган кеше буларак инде мин барбер я ардым инде. Но үзем өйдә генә утырасым килә. Я гаилә белән каядыр кафега, ресторанга чыгып менә шулай. Ильфат әфәнде, менә сез бәйрәмнең оештыручысы продюсер Фәрит Таишев булган очракта программага нинди көйләр кертер идегез, нинди яңалык өстәр идегез? Фәрит оештырган бәйрәмгә инде аны Фәрит үзе оештырса, аны былай да матур үткәрәчәген диланы, мин аны теге бер чиксез ышанам мин аңа. Бик талантлы җегет. Кстати, туган көнең белән, брат. Рәхмәт сиңдә. Ну, Фәрит нәрсә әйтәсе килә инде. Мин аңлыйм, ул спортсмен булса инде, теге шын профессионал спортсмен булып, баскетболист бәлки не булса, мин аңа әйтәм, так, брат, монда давай сетканы алып куйык да, матур итеп баскетбол, волейбол уйнайык дип. Ну, ул бит безнең бик көчле җырчы. Шуңа күрә без кайда булабыз, барыбер җыр моңсыз бәйрәм үтмәй инде ул. Барыбер теге дустың килә, монсы килә, әйдә берне җырлап алайык, тәки шул җыр моңа кереп китәбезне без. Без дә шундый фикердә. Ә менә бәйрәм кичәсенә олылар да, яшьләр дә җыелса, ягъни берничә буын вәкиле җыелган очракта нинди көйләр уйнарга кирәк? Нинди җырлар башкарырга кирәк? Мин уйлауча, һәр хәлдә ул булырга тиеш нидер. Халык җырлары, классик әсәрләр, нидер бөтен кеше белгән, бөтен кеше яратып җырлаган җырлар менә шулай булырга дип уйлыйм. Булырга тиеш. Шулай ул бит инде теге ташка басылган шулык алмагачы ул обязательно булмаенча ансыз бәйрәм или анда күбәләкме ансыз бәйрәмнәр үтмәй барыбер. Ифат инде яхшы белән нинди җырлар җырлатырга кирәк икән. Туйларны банкетта күрдек инде. Нәрсә уйларга кирәк икән, ул бик яхшы белә. Рәхмәт, брат. Мин даже бер әйберне әйтеп китәсе килә, менә Башкортстаннан монда күчеп килгәндә, мин үзем төп Башкортстаннан монда күчеп килгәндә, башта уйлыйдым, мин барыбер туйларда, юбилейларда шәсе була бит инде әймә дип. Мин нинди көйләр уйныйлар микән, нинди җырлар җырлыйлар микән монда? Яңадан мин өйрәнәсе булырмы, нитәсе булырмы? Монда килеп, беренче табында, матур табыннарда инде туйларда булган чакта шулык җырлар, шулык моңнар, шулык көйләр. Ну, классика буенча ул классика тоже кирәк. Менә итагатьле шугатым үтә гайры бәйрәмнәр. Менә классический формада. Фәрит әфәнде, кайсы җыр күңелегездә бәйрәм рухы уята? Бәлки җырлап та үтерсез? Беләсезме, бәйрәм рухы уята торган җырлар ул ничек минем өчен алар балачактан килгән, теге элекеге шундый моңлы җырлар, ниндидер менә Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова әни җырлаган җырлар, менә теге исмәт төшә, теге авылда, анда радио бабай иртә белән уянып, сәгать 6-да радио кабызада, аннан туктамыйча менә көн дәвамында менә шул элекеге классик җырлар, халык җырлар башкарыладыр. Шуңа күрә менә
нәқ мондай җырлар минем ниндидер бәйрәм рухы тудыра һәм шул җырларның берсе менә минем кызыма Ләйләгә бик тә ошый инде, чөнки мин аңа башкарып җырлыйм. Ак чәчәкләр дигән җыр. Теге рөхсәт итсәгез бер куплетны җырлармын. Алсу йөзеңә бик тә килешә чәчкә калфагым, синнән дә сылу чәчәкләр булу мөмкинме тагын? Синнән дә сылу чәчәкләр булу мөмкинме тагын? Шул чакта Ләйлә әреп китә инде. Рәхмәт, яусын Молодец, эзләреп молодец. киттек. Түгәрәк бәхет тапшыруына килеп, туган көн хисләрегез белән уртаклашканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Илфат Шәйховтан берничә мизгелдән без бәйрәм күчтәнәче көтәбез. Битеп алабыз хәзер. Музыкаль бүләк. Рәхмәт, бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Тагын бер тапкыр туган көннәр белән, брат. Бәйрәмнәр белән.
Мәйдан телеканалын яратып караучы тамашачылар игътибарына. Сіз түгәрәк бәхет тапшыруына кадерле кешеләрегезгә хатлар юллый аласыз. Бар да бик гади. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына котлауларга заказ бирү дигән төймәгә генә басарга кирәк. Безнең белән элемтәгә керү өчен 212-27-27 телефон номерына шалтыратыгыз. Һәр туар көнегез килсен елмайып. Мин Зөлфия Шәмсуарова бүгенгә сезнең белән сау булашам.